исәнмесез? Эфирдә аңлалыклар вакыты, студияда Лина Хасаншина. Самое эффективное, когда мы произвели уборку, произвели операцию с соломой и сразу же после этого зашли на основную обработку. Әлмәт һәм Азнакайда урып җыю кампаниясе башланды. Әлмәт яшүсмерләренә һөнәри юнәлеш бирүче лагерь оештырылган. Теләгең бар икән, тизрәк шалтырат. Бөгелмәдә 7 яшьлек бала бетон плита астында калып үлгәннән соң җинаять эше кузгатыла. Фаҗига Ташландык ремонт механика заводы территориясендә килеп чыга. Вакыйга урынында безнең төшерү төркеме булып китте. Сельхозтехник урамындагы 10-нчы һәм 11-нче йортлар ишек алдында үле тынлык. Каникуллар булса да, балалар күренми. Барысы да алар күз алдында булган фаҗига аркасында. 7 яшьлек Таяны бетон стенасы каплаганын алар үз күзләре белән күргән. Шаһитларның берсе Любовь Степанищеваның оныгы. Фаҗига урынына алар берничә минуттан соң килеп җитә. Они все там играли, вот на том месте. Играли, всегда играли там. Ничего не предвещало беды, ничего. Вот внук прибежал и говорит: бабуля, давай быстрей. Таю плита на Таю упала. Я про себя думаю, ну какая плита? Я говорю, бабуле сказали Тайна. Она говорит, да, бабуля уже там. И его трясет, мы прибежали, а тут уже с этого вон пришли мужчины. Мойки уже собирались плиту поднимать. Я кричу, кто-нибудь еще айдайте, помогите, чтобы поднять. Думали, еще она жива. Она все уже. Фаҗига Ташландык ремонт механика заводы территориясендә була. Кичкенә бөгелмәләр бетон дивары янында уйныйлар. Ниндидер мизгелдә Тая диварга якын килә һәм көтмәгәндә аны плита каплый. Мәрхүмнең дуслары полиция һәм ашыгыч ярдәм чакырту өчен өлкәннәрне чакыра. Кыз медиклар килгәнче җан бирә. Я скорее не свидетель, я просто услышала крики неестественные в этот раз. Я шла с магазина и услышала крики непонятные какие-то. Я остановилась посмотреть, где что творится, хотя бы предостеречь, чтобы ушли оттуда, не выходили. Ну, мимо прошла. Думала, как всегда играются, не стала вмешиваться. А потом домой зашла, мне дети говорят, пожарная машина там. Мы посмотрели, вроде пожара, ничего нету. И все, уехали. А вечером уже через некоторое время в соцсетях узнала про эту новость. Все. Әлеге факт буенча җинаять эше кузгатылган. Барысы да җирле прокуратура контролендә. По данному факту Бугульминской городской прокуратурой организована проверка, в ходе которой будут установлены все обстоятельства произошедшего и дана оценка соблюдению требований федерального законодательства. По итогам будет решен вопрос о принятии мер прокурорского реагирования. Для координации деятельности следственных органов на место происшествия выезжал Бугульминский городской прокурор Артем Кривоносов, после чего правоохранительными органами возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренного частью 1 статьи 109 Уголовного кодекса Российской Федерации. Причинение смерти по неосторожности. Ход и результаты расследования данного уголовного дела и проведения проверки находятся на особом контроле прокурора города. Айгөл Шарафиева, Зирак Саидкулов, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Балаларның куркынычсызлыгы аларның мәшгульлеге белән синоним төшенчәләр дисәк тә ялгыш булмас. Шуңа республикада бу юнәлешкә аерым игътибар бирелә дә инде. Калабызның Импульс яшүсмерләр клубында межклубная фабрика профессий, клуб ара һөнәрләр фабрикасы проекты кысаларында җәйге профильле смена башланды. Беренче көнне үк балалар пицца әзерләү буенча аш-су мастер-классында булдылар. Проектның максаты күчмә сессияләр уздырып, Әлмәт районы яшүсмерләрендә һөнәри юнәлеш бирү күнекмәләрен үстерү. Җәйге профильле смена подросток яшүсмер үзәге, балалар һәм яшьләр эшләре идарәсе белән берлектә оештырылган. Катнашучыларны Әлмәт шәһәренең төрле оешмаларына өйрәтү мастер-класслары, экскурсияләр көтә. Алар барышында яшүсмерләр һөнәрләр турында белем ала, үз сәяхәтләрен ачыклый, үз күнекмәләрен ничек акыл белән кулланырга кирәклеген аңлый алачаклар. У нас 32 подростковых клуба в городе, и каждый подростковый клуб Безнең шәһәрдә 32 яшүсмерләр клубы бар һәм һәр яшүсмерләр клубы үз индивидуальлеге белән аерылып тора. Бер клубта шүлмәк ясау эше бар, икенче клубта флористика, агач эше. Балалар үзләрен станок артында шүлмәк әйләнешендә сынап, кызлар чәчәкләр, букетлар җыеп караячаклар. попробуют также себя на гончарном круге. Оештыручылар сүзләренчә төрле юнәлешләр бар. Бер айдан алар һөнәри юнәлеш бирү буенча үткәргән мастер-класслар ярдәм иткәнме икәнне ачыклап, нәтиҗә ясаячаклар. Профильле сменага 14 яшьтән 18 яшькә кадәрге барлык теләүчеләр дә кушыла ала. Моның өчен бары тик 32 31 70 телефон номеры буенча шалтыратырга гына кирәк. Төп темаларга Әлмәттә комбайннар парады узды. Бу чара советлар чорыннан ук калган күркәм гадәт.
Аның максаты районда урып җыю комбайннарын һәм җайланмаларын вакытында һәм сыйфатлы итеп әзерләүне тәэмин итү. Гадәттә парадның узуы урып җыю эшләренә старт бирүлене аңлата. Теманы Рәдифә Нугманова дәвам итә. Комбайннар парады ул техниканы белгечләр каршына куеп әзерлекне күрсәтү генә түгел, беренче чиратта бу куркынычсызлык кагыйдәләрен искә төшерүгә өстәмә форсат. Ежедневно с утра с каждым комбайнером обговаривать, смотреть его состояние. Бывают всякие случаи, и под этим делом комбайнер садится за штурвал, так скажем. Поэтому взять под личный контроль полностью. Очрашу Токарликов җәмгыяте басуларында үтте. Анда район башлыгы Тимур Нугуманов, дәүләт техник үзәкчелек идарәсе начальнигы Рамил Закиров, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Фәнис Шәрәфиев, белгечләр һәм механизаторлар катнашты. Понятно, что сейчас все силы брошены были в подготовку комбайнов, но надо вот с сегодняшнего дня подготовить звенья по обработке основной и параллельно заходить. Как вот сказал начальник управления, самое эффективное, когда мы произвели уборку, произвели операции с соломой, если солому мы собираем, и сразу же после этого зашли на основную обработку. Техниканы җентекләп эшләтеп караудан тыш белгечләр технология үзенчәлекләре хакында да сүз алып барды. Техника кабул итү комиссиясе урып җыю техникасының запас комплектлары белән танышты. Һәр комбайнда янгын куркынычсызлыгын тәэмин итүче чаралар булуын тикшерде. Дәүләт техник үзәкчелек идарәсе начальнигы Рамил Закиров сүзләренчә, урып җыю техникасының 98% уракка әзер. Быел игенчеләргә 35 мең гектар мәйданда урып җыю эшләре башкарасы булачак. Арасында 18 мең гектар будай, 11 мең гектар арпа, 1 мең гектар сулы, 800 гектар бөртеккә дигән кукуруз, 1100 гектар кара будай, 1600 гектар бурчак һәм вика, 1800 гектар орыш. Моннан тыш авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә 21600 гектар мәйданда техник һәм май культураларын җыеп аласы булачак. Уңыш булдан булырга охшап тора ди белгечләр, иң мөһиме аны вакытында һәм югалтыларсыз җыеп алу. Рәдифә Нугманова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Лучалмә телекомпаниясе. Республикабыз басуларында азык әзерләү дәвам итә. Шул исәптән Әлмәттә дә районның авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә бүген 6800 баш мөгезле эретерлек исәпләнә. Аларны кышлату өчен план буенча 40 мең тонна синаж, 15 мең тонна силос һәм 7 мең тонна печән әзерлисе булачак. Былтыргы дефицитны исәпкә алып, хезмәтчәннәр кашында кимендә 2 елга җитәрлек азык запасы әзерләү бурычы тора. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча, бүгенге күп еллык үлән басулары тулысынча диярлек шабылган. 8135 тонна печән әзерләнгән. Бу язын билгеләнгән план 10%-ка арттырып үтәлгән дигән сүз. 25220 тонна синаж салынган. Шулай итеп, соңгы мәгълүматлар буенча бер шартлы терлек башына 21,16 центнер азык әзерләнгән дигән сүз. Алда әле силос әзерлисе бар. Ознакай районында урып җыю эшләренә старт бирелде. Беренчеләрдән булып бу эшкә Марс хуҗалыгы игенчеләре киреште. Арпа басу кырларында узган чарада район җитәкчелеге, авыл хуҗалыгы белгечләре, җитәкчеләре, ветераннар советы, аксакаллар катнашты. Урып җыю кампаниясе башлау хакында Ознакайдан Эльмира Шәрифуллина хәбәр итә. Игенченең уңганлыгы кырларыннан күренә диләр. Чыннан да Ознакай районында быел уңыш мулдан булыр дип көтелә. Һәм менә Марс хуҗалыгында арпа басуында урып җыю эшләренә старт бирелде. Быел уңыш гектарыннан 54 центнер булыр дип өметләнәләр. Быел басуларда игеннәр гөрләп уңды. Моңа һава торышлары уңай тәэсир итте. Яңгыр да вакытында яуды, җылысы да булды. Без бүген уборка кирештек. Менә безнең бу басу арпа басуы, кеше пробныйга кирип караган идек, 54 центнер уңыш чыга, Аллага шөкер. Быел безнең уңышлар әйбәт булырга тиеш, басулар матур күренә, погода да әйбәт килде. Авыл хуҗалыгы җитәкчеләре катнашында узган чарада урып җыюга әзерлек, хезмәт шартлары, техника куркынычсызлыгы кагыйдәләрен катгый үтәү хакында фикер алышынды. Техника безопасности, пожарная машина булырга тиеш обязательно. Полок, огнетушитель икшәр, себерке, көрәк. Очрашуда шулай ук Россия Федерациясының Дәүләт Думасы депутаты Азат Ягъфәров та катнашты. Ул быелгы уңышның илебез икътисадына әһәмиятен билгеләп, аграрийларга уңышлар теләде. Татнефть компаниясының авыл хуҗалыгы өлкәсенә һәр даим матди ярдәм күрсәтеп торуын ассызыклады. Экспорт зерна он дает огромные валютные
Бөртеклеләрне экспортлау зур финанс ресурслары бирә. Бүгенге көндә илебездә авыл хуҗалыгы предприятиеларын субсидияләү өстендә эш алып барыла. Татнефть тарафыннан да авыл хуҗалыгына даими рәвештә ягулык чыгымнарын каплауга матди ярдәм күрсәтелеп килә. Урып җыю барышында барлык авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә уңышлар телим. Государство старается поддерживать җитәкчеләребез белән, фермерларыбыз белән, авыл советы башлыклары белән, ветераннарыбыз белән бик матур итеп сөйләштек. Шушы стратегия буенча, шушы урак буенча, чынлап та быел инде Аллага шөкер, уңышларыбыз бар, икмәк бар. Район буенча алганда 40 меңгә якын мәйданда бөртекле культуралар суктыру планда тора. Шуның эчендә 14 мең гектарда арпа, 14 мең гектарда бодай, 4 мең гектар арыш, көзге бодай 5 мең гектарда, көнбагыш 20 мең гектар мәйданны били. Без инде менә кичә генә Аллага тапшырып уборканы башлап җибәрдек 2022 елның. Безнең инде 40 меңгә якын зерновойны суктырып аласы бар быел. Шуның эченнән 14 мең арпа, 14 мең бодай, 4 мең гектар арыш көзге бодай 5 мең гектардан артыграк инде. Бисмиллалы эш һәрчак уңышлы була. Быелгы урып җыю кампаниясе да өлкән буын аксакалларның вәгазы һәм изге дугасы белән башланып китте. Һава торышлары уңай булып, көчне кызганмыйча, быелгы уңышны соңгы бөртегенә кадәр җыеп алу көн кадагында торган төп бурыч. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 21 июльдан 25-нә кадәр Казанның су спорт төрләре сараенда йөзү буенча Россия Кубогының финалы узды. Турнир Игры дружбы, дуслык уеннары халыкара комплекслы ярышлар кысаларында үтте. Россия, Белоруссия, Казахстан, Алжир, Әрмәнстан, Вьетнам, Сирия, Судан, Таджикстан, Көньяк Африка Республикасы һәм Донецк Халык Республикасы даннарын яклап 700-дән артык спортчы чыгыш ясады. Татарстан командасын 30 спортчы тәкъдим итте. Араларында Әлмәтнең Олимпия резервындагы спорт мәктәбе йөзүчеләре дә бар. Ярыш нәтиҗәләре буенча Эдуард Вәлиәхмәтов 200 метр комплекслы йөзүдә 4-нче урын алды. Безнең спортчылар Россия Кубогының һәм дуслык уеннарының финал эстафеталарында катнашып, катнаш һәм ирекле стиль эстафеталарында 4-нче урын алдылар. Әлмәт спортчыларының тренеры Светлана Вәлиәхмәтова. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.